Бу заман шул кадәр тизләнде. Үзгәрде яшәүнең мәгънәсе. Әйдәле шушында тукталыйк. Тукталыйк һәм бераз кычалыйк. Каядыр ашыгу, ашкыну, нигә соң, кайда соң белгән юк. Беләсеңме? Без инде күптәннән ихластан шатланып көлгән юк. Югыйсә дөньясы бер көлке. Көлеп ят мәгънәсез сүзләрдән. Күрешәбез кебек үзебез. Сөйләшкән генә юк күптәннән. Югыйсә, сөйләшер әйберләр бихисап бу салкын шәһәрдә. Тик нигә? Нигә соң әле дә? Иртәгә, әйдәле иртәгә. Әйдәле барысын ташлыйк та, сикерик туктамас арбадан. Нилеккә бу синең шөһрәтең? Нилеккә бу сиңа ялгандан? Шул арба көпчәге астында тузанга күмелеп җан бирә. Кабатлап булмаслык вакытлар. Утырып сөйләшик әле бер. Утырып сөйләшик.